Каршылыклар, кыйынлыклар күбрәк булган сайын алда даны да зуррак көтелә, дип язган тарихи роман жанрына нигез салучы Вальтер Скотт. Татарстан чыгарылыш сыйныф укучыларын сынаулар көтә, калганнары өчен каникуллар башлана. Исәнмесез, бу билим дөньясы. Алдагы минутларда Білімнәріні тикшеру, дәүләт имтиханнарында нинди үзгәрешләр көтелә? Бүгінгі көннәрдә безнең мәктәбебездә рус теленнән төп дәүләт имтиханын тапшыралар. Акча, хисап ярата. Татарстан укучыларының финанс белемнәрен ничек тикшерделәр? Сегодня очень важно быть финансово грамотным, и основы финансовой грамотности нужно закладывать с самого раннего детства. Әзер бул, тормыш иминлеге нигезләре дәресләре гомерне ничек саклап кала? Любая эвакуация, прежде всего, это должен быть какая-то тренировка, должен быть навык. Татарстанда соңгы кыңгыраулар яңгырады. 52 мең чыгарылыш сыйныф укучысын мәктәп ишек алларыннан яңа тормышка узаттылар. Бу атнада аттестацияләр башланды. Алда дәүләт имтиханнары. Һәм беренче булып белемнәрен 9-нчы сыйныф укучылары тикшерде. 36 меңнән артык укучы бу атнада рус теле һәм математиканы тапшырды. Быел алар өчен сойлап алып имтиханнар юк, әмма йомгак итеп контроль иш яздылар. Ул да имтихан форматында узды диярлек. Шуңа күрә чыгарылыш сыйныф укучыларына төп сынау алдыннан репетиция оештырдылар дип әйтергә була. Быел 11-нче сыйныф укучылары өчен бердәм дәүләт имтиханнарында үзгәрешләр юк, 9-нчы сыйныфларда бар. Ниндиләр икән? Безнең киләсе репортажда. Бу көннәрдә мәктәпләрдә күп еллык укуга йомгак ясала. 9-нчы сыйныф укучылары төп дәүләт имтиханын тапшыралар. Имтихан тапшыру пунктларының берсе Казан шәһәренең 34-нче мәктәбе. Бүген биредә укучыларның рус теленнән белемнәрен тикшерәчәкләр. Быел Татарстанда имтихан тапшыручы балаларның саны 36 меңгә якын. Барлыгы республикада 144 имтихан үткәрү пункты эшли. Алар барысы да тиешле таләпләргә туры китереп җиһазландырылган. Бүгінгі көннәрдә безнең мәктәбебездә рус теленнән төп дәүләт имтиханын тапшыралар. Шулай ук пәнҗешәмбе һәм җомга көннәрендә математикадан тапшырачаклар. Имтихан үткәрелә торган аудиториялар махсус видео күзәтү белән җиһазландырылган. Балалар имтиханга металл рамка аша уза. Имтихан үткәрү вакытында аудиториядә 2 оештыручы кизү тора. Коридорларда шулай ук дежурлар да бар. Кирәк булганда алар балаларны медкабинетка яки санитар бүлмәгә кадәр узатып баралар. Исемлек буенча без РЦИМ-кодан алабыз. Менә һәр көнне иртә белән яңа список кемнәр бу көндә бу экзаменда эшлиләр. Шул список буенча кертәләр беренче ишектән. Аннан соң металлоискательдән шулай ук только организаторларны кертәләр һәм укучыларны. Барлык тапшыру пунктларында да Роспотребнадзор тарафыннан билгеләнгән куркынычсызлык чаралары үтәлә. Әлеге чаралар укучыларның сәламәтлеген һәм иминлеген саклау максатыннан оештырылган. Контроль над соблюдением норм Санпина организован очень строго. Например, при Санпин нормаларын үтәүне контрольда тоту бик кагды оештырылган. Мәсәлән, укучыларның парта арасы 1,5 метр. Кабинетларда парталар саны киметелде. Узган елгы эпидемия шартларында 9-нчы сыйныфлар өчен имтиханнар бөтенләй гамәлдән чыгарылган иде. Укучылар контроль эшкенә яздылар. Быел исә чыгарылыш имтиханнарына кагылышлы үзгәрешләр кертелде. Укучылар хәзер 2 мәҗбүри имтихан тапшыра. Калган фәннәрдән сайлап алу буенча имтихан бирелми. Сегодня я сопровождаю учащихся 9 классов на экзамен ОГЭ. Бүген мин 9-нчы сыйныф укучыларын рус теле буенча имтиханга озатып килдем. Быел алар 2 мәҗбүри имтихан тапшыра: рус теле һәм математика. Калган фәннәрдән укучылар сайлап алып контроль эш бирәләр. 9-нчы сыйныфны тәмамлаучылар тапшыра торган төп дәүләт имтиханының нәтиҗәләре балларда бәяләнә. Аттестат алу өчен укучылар рус теленнән ким дигәндә 15 балл, математикадан 8 балл җыярга тиеш. Имтихан 3 сәгать 55 минут дәвам итә. Дулкынланыш юк, чөнки ел дәвамында без рус теленнән һәм математикадан бик нык әзерләнәбез. Әлбәттә, бүген дә яхшылап йоклап, су, шоколадлар алып, бергәләп яхшы кайф белән килдек. 9-нчы сыйныф укучылары өчен дәүләт йомгаклау аттестациясын үткәрүнең төп чоры 2 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Шулай ук резерв көннәрдә каралган. Бу көннәрдә имтиханны төп срокларда була алмаган яки нәтиҗәдән канәгать калмаган укучылар тапшыра алачак.
Яш эшкуар һәм финанс белемлелек дип исемләнгән онлайн олимпиадада бөтен Россиядан 800 меңнән артык мәктәп укучысы катнашты. Алар арасында 85 меңгә якыны Татарстаннан. Ул олимпиадада 1-нче сыйныфтан алып 9-нчы сыйныф укучылары катнаша алды. Сынаулар ай дәвамында барды. Мәктәп укучылары мәсьәләләр, реаль тормыш вакыйгаларны, бизнес кейсларны хәл иттеләр. Проект Учи.ру белем бирү онлайн платформасы ярдәмендә тормышка ашырылды. Оештыручылар арасында Россия банкы һәм икътисади оешмалар. Олимпиада турында тулырак киләсе репортажда Нияз Рахман сөйләп үтәр. Башкаланың 5-нче номерлы лицейында яшь эшкуар һәм финанс белемлелек олимпиадасына старт бирелә. Ул 17 майга кадәр дәвам итте. Мәктәп бусагасыннан финанслар белән эшли белү, икътисади белемне баету иртәгесе көнгә инде бүгеннән үк нигез булып тора. Юкка гына биредә Россия банкы җитәкчелеге Татарстанның мәгариф һәм фән министры бу чарада катнашмый, олимпиаданың максатлары зурдан дыялар. Сегодня очень важно быть финансово грамотным. И основой финансовой грамотности нужно закладывать самого. Бүген финанс яктан бик гыйлемле булу кирәк. Аның нигезе балачактан салынырга тиеш. Без үзебезнең банк белән берлектә партнерларны җәлеп итеп әлеге чараны үткәрәбез. Максат мәктәп укучыларының финанс яктан белемнәрен арттыру һәм әлбәттә мөмкинлекләрен сынап карау. Россиянең бөтен регионнарыннан 800 меңнән артык катнашучы яшь эшмәкәр һәм финанс белемлелек рекордларны ел саен яңарта. Шуларның 85 меңе Татарстан укучылары. Әлеге олимпиадада 1-нче, 9-нчы сыйныф укучылары катнаша алды. Сораулар һәм биремнәр шактый төрле һәм кызыклы иде ди оештыручылар. Алар гаилә бюджетына бәйле эшләрне, мошенниклар белән очрашканда ничек үз-үзеңне тоту кебек биремнәрне бик оста үтиләр. Бу эшне 90% катнашучы башкара. Ә менә иң авыр биремнәргә күз салсак, анда шәхси блог булдырып, аңа уңышлы модель булдыру биремен 10-12% катнашучы гына башкара. Ә менә кулланылышта булган әйберләрне икенче тапкыр эшкәртүгә юнәлтеп, аннан табыш алу өчен 75% укучы өчен авыр бирем булып таныла. Татарстан мәктәпләрендә финанс яктан белемне ел дәвамында яхшыртып торалар ди. С 2015 года проводится данная олимпиада совместно с Национальным банком России, Татарстана, фонд поддержки предпринимательства. Бу олимпиада бездә 2015 елдан бирле үткәрелеп килә. Финанс яктан гыйлемле булу һәр вакытта кирәк. Шунысын әйтергә кирәк. Безнең балалар оештыручыларга сорау бирә алучы 5 төбәк исемлегенә керде. Финанс белемне арттыру буенча онлайн дәресләр буенча без узган елны Россия күләмендә 1-нче урынны алдык. Ул дәресләр яз һәм көз айларында бара. Анда 97% мәктәпләр катнашты. Әлеге олимпиада Учи.ру белем бирү онлайн платформасында тормышка ашырылды. Оештыручылар арасында Россия банкы һәм икътисади оешмалар да бар. Финанс яктан гыйлем бүгенге заман шартларында нәкъ менә кичкенәдән үк кирәк, чөнки миллионер булу өчен яңа алымнар һәм кызыклы идеялар беренче планга чыга. Казанның 175-нче номерлы гимназиясендә булган фаҗигадан соң куркынычсызлык мәсьәләләре югары дәрәҗәгә чыкты. Һәм бу белем бирү оешмаларына гына түгел, төрле экстремаль хәлгә дә кагыла. Россия мәктәпләрендә тормыш иминлеге нигезләре дәресе инде шактый вакыт алып барыла. Бу дәрес 90-нчы еллар башында кертелә башлый. Максаты балалар һәм яшүсмерләр аңында шәхси һәм күмәк куркынычсызлык хисе формалаштыру, хәвеф хәтерне танып, дөрес бәя биреп, экстремаль һәм гадәттән тыш хәлләрдә өйдә я урамда үзеңне дөрес тотарга өйрәтү. Психологик әзерлек тә бик мөһим. Вакыйганы бәяләп, дөрес хәл итү. Надия Кадимова тормыш иминлеге нигезләре укытучылары һәм психологлар белән аралашты һәм алардан киңәшләр алды. Тормыш иминлеге нигезләре дәресләре гел икенче планда калып килде. Мәсәлән, төгәл фәннәр арасында атнасына бер тапкыр кергән тинның зур әһәмияте юк кебек иде. Ләкин соңгы кайгылы вакыйга тормыш иминлеге нигезләре дәресенең мәктәптә генә түгел, тормышта да иң кирәкле мөһим фән икәнен раслады. 25 ел Эчке эшләр министрлыгында эшләгәннән соң алган белемнәрен башкалар белән дә бүлешү өчен мәктәпкә килә Сергей Курылев. 2 кеше белән аңлашалсаң, 2000 кеше белән дә аңлашасың. Шуңа да балалар белән авыр түгел ди мөхәллим. Пришел в школу, потому что считаю, что в принципе в школе нужны мужчины, которые имеют
опыт. Мәктәпкә педагог тәҗрибәсе булган өчен ир егетләр кирәк дип санаганга килдем, ягъни бу төптән уйланылган карар иде. Эвакуация турында карар кабул ителә. Эвакуация беренче тәрәзә аша түгел, ерактагылар аша бара. Балалар барсы бергә басмый, әкренләп укытучы аңлатканча эш итәләр. Беренче булып 2 егет сикерә. Бу куркаклар түгел, алар кызларны астан коткарачак кешеләр. Балалар ут линиясыннан китә, барысыннан да егыла, әйләнә башлыйлар, чөнки атучы атты ләкмәде, аска таба ләкмәде, ул аңлый, вакыт аның артыннан киләләр иде. Сергей Владимирович нас очень хорошо учит, нам все... Сергей Владимирович безне бик яхшы укыта, барсы да аңлашыла. Без беләбез, әгәр безгә пычак белән, автомат яки винтовка белән кеше керсә, нәрсә эшләргә кирәк икәнен. Допустим, такая ситуация. Один из учеников, ну, естественно, да, ну, какой-то там конфликт. Әйтик, хәл шундый укучыларның берсе мәктәпкә пычак алып килгән. Ул ялгыз, автомат коралы юк. Бередә барыбер система. Әйтик, укучы коридорда үзе белән рюкзагы да бар. Син пычаклы кешенең якынлашканын күрәсең, тиз арада булса партаны әйләндереп, аяк астына ташларга, рюкзакны да шунда ук ташларга мөмкин. Шуннан соң якындагы ишеккә йөгерергә һәм иштән ябарга кирәк. В крайнем случае бросить рюкзак и забежать в ближайший кабинет, закрыть дверь. Хәвеф-хәтәргә очраган кешеләргә иң мөһиме беренчедән паникага бирелмәү булса, икенчедән ул куркыныч хәлләрдән соң кабат элеккеге тормышка куркуларсыз әйләнеп кайту. Психологик җәрәхәтләрдән арыну тора. Гомерен психологик ярдәм күрсәтүгә багышланган Римма Кәримова практик күнекмәләргә әзер булу кешеләргә һичшиксез ярдәм итәчәген белдерде. Любая эвакуация, прежде всего, это должен быть какая-то тренировка, должен быть навык. Если у детей Теләсә нинди эвакуация, ул барыннан да элек нинди дә булса тренировка, күнекмә буларга тиеш. Әгәр укытучыларның бу күнекмәләре бар икән, алар эвакуация вакытында балаларны чыгарганчы үзләрен тыныч тоту җиңелрәк. Педагог үзе һәрвакыт җыелган булырга, балаларга куркуын күрсәтмәскә тиеш. Һәм ул чакта ул сыйныфын җыя һәм балаларны тынычландыра алачак. Укытучыларның хезмәте елдан-ел авырая һәм зур җаваплылык сорый. Белем бирүдән тыш, теләсә кайсы вакытта алар балаларның гомерләрен коткарырга да әзер булырга тиешләр. Ләкин аларны бит моңа беркем дә өйрәтми. Зур проблема бар. Беркем дә педагогларны гадәттән тыш хәлләрдә ни эшләргә кирәклеген өйрәтми. Балаларга килгәндә кемдер күбрәк, кемдер азрак әзерләнгән. Укытучылар токта каршында нәрсәдер аңлаталар. Алар сугышка түгел, укытырга килә. Чтобы немного снять тревогу, это можно, во-первых, принять душ, либо Бераз хәвефле хәләттән арыну өчен беренчедән душ яки ванна кергә кирәк. Шулай ук булса үз гаиләң яки куәтләп торучы якыннары да педагогка ярдәм итә ала. Можно на вдохе считать до 4 раз, 2. Сулыш алганда санарга кирәк. 1, 2, 3, 4. Сулышны тоткарлыйбыз, аннан сулышны авыз аркылы 6-га кадәр санап чыгарабыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сулыш практикалары моның белән генә тамамланмый. Понимаете? Но в любом случае, понятно? А представьте, что все со стульями. Понятно? Но если стул тяжело держать, ты должна его бросить в сторону руки или бросить вот сюда вот. Замерли все сидят. Ноги сюда, ноги сюда. Все, руку сюда. Да. Вот, держись, самый главный. Вот. Нет. Да, вот. Одна рука. Все. Әгәр дә барлык тормыш иминлеге нигезләре дәресләрен дә шундый тәҗрибәле укытучылар алып барса, балалар кинәт барлыкка килгән хәвефләр алдында югалып калмаслар иде. Онытмаска кирәк. Тән җәрәхәте төзәлсә дә күңел яралары озак тынгы бирмәскә мөмкин. Шуңа да вакытында психологик ярдәм алу да мөһим чара булып тора. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Чыгарылыш сыйныф укучыларына үз көчләренә таянып, имтиханнарны лаеклы үтәргә телибез. Бар калганнарга исә кызыклы каникуллар көннәре. Киләсе очрашуларга кадәр